Elhamdülillahi Rabbil alemin ve l'aqibatu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve berekatuhu. Hürmetli huzur TV tamaşaçıları, efirde İmamdan Sırrı tapşırı. Allah Teala her birimizge de dil aşkışları berip sizden kelgen sorularga cevap qaytarga nasip eylese idim. Indi bugünkü tapşırığa kelgende bugün bizde qonaqta Yaşıl Üzen rayonunun muhtasibi Әлу біздің Төньяк Көнбатышның қазығы да болып тұра. Аллаға шүкір қазылар да барлыққа келе башлады біздің программабызда. Абдулхамид Хазрат Зиннатуллин. Абдулхамид Хазрат, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Сіздің шуша студия көріп бик шатбыз. Иншалла давамлы болсын деген тілекті әйдәгіз бірінші сұраудан башлайық. Ширкәү қиысыннан тутырылған суны ішерге ярыймы деген бір сұрау енді һәм давамы белән ширкәү рухани шуқындырған суны, ягъни святая вода деген суны ішерге ярыймы? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Hürmetli aziz Müslüman hem Müslüman kardeşler, hürmetli tamaşaçılar, bik şat indi bugünkü gündə bizning de menә şuшы әзгенә үзебезнең халкыбызга матур үгет нәсихәтләр, киңәшләр биреп үтү. Шуңа күрә дә бүгенге көндә менә иншалла булган кадәребездә Алла бирсә үзебезнең булган тәҗрибәләребездән, гыйльмебездән дә иншалла матур гына нәсихәтләр биреп үтәрбез. İnşallah. Менә беренче сорау, әлбәттә бу хакта безнең тормышыбыз, без күп төрле милләт халкы белән һәм төрле булган дин әһелләре белән, руханилар белән ягъни аралашып яшибез. Безнең тормышыбызда әлбәттә бу мәсьәлә тумыйча кала алмый, чөнки бу хакта инде безнең ислам дине тарафыннан булган тиешле дәлилләр булырга тиешле. Әлбәттә бу мәсьәләдә без инде шушы карашны игътибарга алырга кирәк. Пәйгамбәрimiz Расул Әкрәм саллаллаху алейхи ва сәлләм шушы хадис шәрифендә дә безгә әйтте: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әл-халалу баййинун вәл-хараму баййинун ва байнахума аль-муштабихат. Сезгә харам булган, тыелган нәрсәләр хакында сезгә ачык аңлатылды. Һәм халал булган нәрсәләр дә сезгә барысы ачык аңлатылды. Ләкин аларның арасында булган төрле шөбһәле нәрсәләрдә, шикле нәрсәләрдә бар. Шуңа күрә дә ул шикле булган нәрсәләрдән дә сез саклана күрегез диде. Чөнки кемдә кем әгәр дә шикле нәрсәләрдән дә وَمَنْ يَسْتَبْرَأَ لِدِينِهِ وَعِرْضِهِ әгәр дә кем үзен чиста итеп, саф итеп сакласа, үзенең иманын, күңелен һәм үзенең динен сакларга тырышса чисталыкта, ул инде тахqiq ул Аллаһ Тәгаләнең һидаят юлында үзенең ныклыгын, үзенең диндә раслыгын танытачак. Чөнки һәрбер тормышта бар шундый мәсьәләләр, ул да шикле нәрсәләрдә дә ул бер шикыр янында жүрү шикелле. Чөнки әйтелде, әнә шул ва инна хималлаһи ал-махарим. Ягъни ул шикырлар кырыенда жүрү ул харамнар диде. Харам кырыйларында жүрү әлбәттә ярамый. Әлбәттә ул вакытта син ул шикырга төшеп халак булуы мөмкин. Ләкин инде менә бунда сулар мәсьәләсендә без инде һәр вакытта игътибарга әйтеп үтәсебез килә. Әлбәттә ниндидер менә башка дин әһелләренең, христианнарның әйтик, аларның йолаларында үткәрелә торган суларны әйтик сафландырума, аларны инде изге сулар итеп әйләндерүме дигән исемнәр белән аталган нәрсәләргә без ихтиятлы саклык белән карарга кирәк. Чөнки ул сулар да аларның ниндидер үзләренең йолалары булгач, үзләренең шул суларына карат сулар белән бу мәсьәләләрдә ягъни инде үзенә карата дуасы да ниндидер максатлар куела торган булса, анда бит без андый эшләргә безнең катнашуыбыз да хәтта ул эшләрне хәтта без инде безгә бер нидә буның һичбер зияны я бер ниндидә аның кимчелеге килми дип тә карарга кирәктер, чөнки никадәр без бу мәсьәләләрдә үзебезне дә саклыкта куя торган булсак әйбәтрәк була. Чөнки бүген суларны чиста сулар бик күп. Бүген су мәсьәләсендә безгә аптыраулык юк. Шуңа күрә дә бу турыда без инде саф чиста суларны куллану да
Хәтта менә кайбер теге Светаевада дигән теге, ну, кайбер теге аларның әгәрдә ул махсус ул ниндидер дин әһелләренә бәйләнешле булган сулар булганда, без аны хәтта шешәләрендә стәл табынга куймыйбыз. Чөнки халык тарафында артыграк сорау туа. Халык әйтә, хәзрәт, буны ярыймы, ярамый. Без үзебезгә күп катлаулы халык арасында тудырабыз. Халыкның шиге тудымы? Халык сиңа төбәп, хәзрәт, бу нәрсә ярамый бит бу, я фәлән нәрсә дип тә әйтә торган булса, нәрсәгә без үзебезгә тормышыбызда шундый кирәкмәгән мәсьәләләрне кузгатабыз. Чиста суларны куярга кирәк. Шешәләп менә кайбер куелган икән, шифа дип язылган сулар бар иде. Башка төрле безнең әйтик чишмәләрдән алынган сулар бар, әйтик. Анда ниндидер дингә баглы булган язмалары юк. Нейтраль дип әйтик. Нейтральный. Менә шундыйлар белән стәлләргә, туйларга куйганда да, ниндидер мәҗлесләргә куйганда да без шундый суларны кулланырга кирәк, чөнки халыкның шиге тумый, халыкның соравы тумый. Никадәр безнең ризык иркенләп Аллага шөкер, Аллага шикрана белән кулланабыз икән, эчәбез икән, ашыйбыз икән, шуны кадәр ул шифалы була. Никадәр шик туырлык ризыклар булдымы, шунка ул агы булып урнаша торган була. Менә шуңа үзебезгә тормышта никадәр дә катлаулык тудырмаска, шөбһә китермәскә, халыкны да шөбһәләндереп, үзебезгә каршы фикерләрне күбәйтмәскә кирәк инде. Менә бу беренче өлеше кыйысы дип әйтик инде, гади кые. Гади кые. Менә шуңа күрә дә бу мәсьәләләрдә инде ул хәзерге вакытта кайбер кешеләр инде анда инде фәлән йылалар үткәрелгән кые дигәндә дә ул су агып тора бит ул. Су агып торган җирдә, ягъни ул анда яңарып тора инде. Яңарып тора. Шуңа күрә анда без аны кадәр дә инде кисәтеп, ягъни бу шишмәдән я бу судан кулланмагыз дип әйтә алмыйбыз. Чөнки куллансыннар. Ягъни ул агып торган су. Агып торган суда анда бер нидә дә иншалла безгә кимчилек килә торган булмый. Менә шуңа күрә дә инде булган кадәрендә әгәр алмашка бүтән шундый су ала торган кыйлар булса, без әлбәттә ансын да исәпкә алып бүтән җирдән алсак яхшырак була инде ансы да. Иншалла. Шундай кызыклы менә бер сорау җибәргәннәр безнең хөрмәтле тамашачыларыбыз. Узын сорау, иншалла. Бер юлы рус хуҗасы өендә пешкән ризык белән сыйладылар. Аны инде. Өч пишмак иде. Үзебезнең ризыкта булгач инде рәхмәт әйтеп кенә ашый башладым. Өч пишмакның яртысына җиткәндә генә нинди иттән пешердегез дип, теге сыермы дип сорап куйдым инде. Ни дисәң дә мөселман бәндәсе түгел бит, ярамаган ит кушуы да бар. Шулай булды да. Урыс хуҗасы говядина да, бераз гына дуңгыз да бар дип җавап кайтарды. Мин шырт кына туктап калдым. Ул инде бездә хуҗа ризыкны тәкъдим итсә, кунакның баш тартырга хакы юк дип әйттеләр иде дип әйткән. Хафаланыбрак кына өч пишмакны ашап бетердем әлбәттә. Алдан сорамыйча харам ризык ашауыма борчылып куйдым. Гаеп минем үземдәме, әллә инде кемдәме дигән. Әлбәттә инде үзебездә гаеп. Ни өчен дигәндә, иң беренче кемнең йортына кунак булып барганыңны үзең белергә кирәк. Чөнки мөселман кешесе әлбәттә ул инде шакырылган җиргә ул мөселман йортына бара икән, әлбәттә аның хакы юк. Анда бу мөселманча ризык пешкәнме, мөселманча түгелме дип сорарга хакы юк, чөнки ул белә, мөселман йортына баргач, анда инде ул иркенләп, рәхәтләнеп ашарга хакы да бар, чөнки мөселман кешесе аңар хәләл ризыкны җитештерә. Ләкин инде син башка милләт халкы, кайсы ки алар хәләл харамны белеп бетермиләр. Алар йортына барганда син мөмкин кадәр инде шундый мәсьәләләрдә ачык итеп аңлатып та бирә аласың. Кардәшем, достым, дип әйтәбезме инде, без инде мөселманнарда шундый без инде хәләл ризык белән туклану, ризыклану ул безнең аерым бер игътибарга алынган нәрсә. Шуңа күрә ачуланмагыз. Менә мин шәйләп кенә печенье булса, шунда башка төрле хәләл ризыклардан гына куып тукланырга була. Чөнки без мондый очракларда хәтта ниндидер бәйрәмнәргә дә җыелабыз. Башка төрле руханилар да җыела. Табыннар әзерләнә. Без шуңа күрә дә карыйбыз, анда өч пишмаклармы, итле ризыклар бар икән, без аңар катнашмыйбыз, кагылмыйбыз.
Lekin bulgan nindidir halal rızık. Mene balık rızığın getirip bireleyken balıktan aşıyız. Aytik başka türlü anda bizning şunday ballı pişinilarımı, nerseme, aytik anday nerselerge biz indi salatlar kullanabız indi yebit. Mene özümüz Müslüman kişisi ol ayırabilirge tiyişli. Çünkü eğer biz ayırmasak, biz özümüzün kalbimizni qaraltırga bir sebep. Çünkü Allah subhanahu teala Kur'an-ı Kerim'inde bizge ayet kerimesi bilen ayette Bismillahirrahmanirrahim Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ey imanlı bendeler, aşağız pak bulgan halal rızıklardan aşağız veşkuru lillah, Allah Teala'ya şükrana kılığız dedi. İkinci ayet kerimesinde de mine şuna göre de kulu ve şerabu aşağız hem işigiz hem indi mine ayet kerimesinde tağında ayet kerimesi ya eyyühen nas kulu min tayyibati ma razaqnakum mine şuşu pak bulgan rızıklardan ey adamlar, Allah Teala adamlarga qarata aytamında hatta imanlı Müslümanlarına tugul bütün halklarga da pak bulgan, şista bulgan, halal bulgan rızıklardan rızıklanırız deyip Allah Teala aytdı. Ve velet hem de şulay ayta şeytan yoluna iyere kurmağız. Çünkü şeytan elbette innehu lekum aduvun mubin, şeytan ol sizge aşkara açık düşman. Yani şeytan Kur'an-ı Kerim'inde de Allah Teala yani vesvese getirip aşağız. Rızıkның nindisi de ol yarı ol sizge. Yani sizin tenigizde bir hikmet yok. Nindi rızık aşasağız da. Şunun şekilde alay tugul. Peygamberimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aytti. Mine mine şuna göre de ala fe inne fil cesedi mud'atun, gavdede bir eliş var dedi Peygamberimiz aytti. İde saluhat saluhal cesedu kul, eğer şu eliş pak bolsa diye bütün tenigiz şista bulur dedi. Eğer ve ide fesedet fesedet cesedu kullu, eğer o elişigizni qaraltsağız diye bütün tenigiz qaralır dedi. Ala ve hiyel kalbu, ol diye kalp dedi. Yani ol bizning şuşu kalp degan narsa onu yürek deb de tercüme etkende de, lekin ol kalp bizim ko'ngil deb de aytamiz. Mana ol bizning jonimiz deb aytamiz. Jonning içinde imanımız var. Mana shu jonimiz bizning ham ko'nglimiz shista bo'lsa, imanımız toza bo'lur. Agar bizning jonimiz, ko'nglimiz bizning qaralsa, ol vaqtda bizning imanımız zayıflanır, ağrı bo'lur. Mana shuna ko'ra de biz ondan saqlanu kerak. Bir xo'janing kimningdir qo'nog'i bo'lib, onun ko'nglini tabam deb haram rizq aşasan, ne kadar bo'lsa da sen javoblikdan qutula olmaysan. Çünkü bizning Allah'dan qo'rqa bilish, ham o'zimizni saqlay bilish, u mana eng zo'r muhim masala bo'lib tura oldimizda. Mana shunga ko'ra de qo'noqqa borganda, hatto boshqa millat kishisi de men musulmon kishisini chaqiram. To'xta, men tabonga halal rizq qo'ymali deb bilirga tegishli ol. Mana biz boramiz mayit oshina, qatnash nikoh, anda endi uruslar yartısı o'tira, yartısı tatarlar o'tira. Mana xo'jasi urus kishisi endi anda qatnash, onun eri vafot bo'lgan tatar edi. Bu endi urus millatinde xotin endi yaqinlari da bor. U aytadi, men de halal to'kib приготовил, men de halal rizqni azirladim de. Men bilam de halal rizq kerak de. Mana shulay deb aytgach, Allohga shukr, bizning ko'nglimiz tinish, biz rahatlanib shu pasında rizqini ashay olamiz. Shunga ko'ra de hatta boshqa millat xalqda islomning tartibin, qonunun öğrenib bilirga tegishli deb qaraymiz. Öğrensinler, biz ularga öğretirga kerak. Shunday masalalarini biz uyalib, tortinib, tigi so'z yashirib, qonunni yashirib o'tirsak, biz kimsiz u vaqtda? Biz islomda Allah Teala bizni kuntum hayra ummetin ukhrijat linnas, siz hayırlı ümmetlerden buldunuz diye Allah Teala aytadi. Siz halklar arasına çıktınız, çıkarılmış buldunuz.
Ta'muruna bil ma'ruf ve tenhauna anil munkar. Allah Teala'nın kanunda tanılgan izgiliklerge koşasınız. Naşar işlerden tıyasınız. Ve tu'minuna billah. Çünkü siz Allah'a ışanışlardan buldunuz diye. Mene biz halıkını iretebilirge kere. Kaçsa millet bulmasın. Halalini, haramını alar da bilsin. Alar da iğrensin de, alar da uzbağların halal rizq aşatsınlar. Qonaqını da şulay. Mene şunday rəvişini biz turmuşda buldursak, bizning büyük zor ijtihadımız bula. Allah qarşında bizning derecemiz bula. Mene şul xalqlar rahmet eytirler. Rahmet tatarlarga, mene musulmanlarga bizga halalni irettiler. Bizga diris rizqni aşarga irettiler. Abitul halal degan söz bitul şifalı rizq Allah'dan. Ol bütün xalqlarga da farz etilgen, buyurulgan. Bütün halk selamet yaşasın için halal rizq aşarga gerek. Mene bugünkü günde hazır ol meseleler ko'tariladi, hatta indi mekteplerge, bağlar bakçalarında da halal rizqni temin etүү, yetiştirүү. Çünkü balalar selamet bulsun için, alar kileşekte etiyenyelerge merhametli, şefkatli bulsun için. En birinci alarının ko'ngilin terbiyesinde qararga gerek. Ko'ngili saf bolsa, teni de şista bola, selamet bola. Ko'ngili bıqırtansa, haram rizqlar aşap. Anın gövdesine de zarar kile, avru kile, hem umumi ol etiyenilerge de merhametsiz, şefkatsiz, igiliksiz bulatıran bola. Mene bu mesele bulup tura. Hemen ettiğiniz bir oşlarga bargaç da hatta kilip indi şundan da büyük oşlarga yürü hazretlerimiz o vakitte etnik Müslümanlarda şerbet indi mesela nikah değil isim koşarga bolsun tağın narsa bolsun. Anda şırakta imamlar soru alama hakları var mı? Sizden mesela manda oşşakta mena ittiğiniz indi tağın narsa dibinde. Eyye şu. Peygamberimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayta. Eğer de siz Müslüman kardeşinizin iyine konak bulup barsağız, siz soramağız diye rizq hakkında ol halal mı, haram mı deyip soramağız dedi. Çünkü ol Müslümanın derecesini tüvenge düşürü. Yani anın rizqına şik bilen qarav, yani özüne şik bilen qarav şekilli bulatıran bulay. Elbette şuna göre de bizim için bu meselelerde eğer de indi mine biz nindidir qayvaqta bizge aşlarga kup icrega turu kele. Biz qarıyız buna bik de indi dinden şitte bulgan gayle bunda. Hatta indi onda Tatar tilinde, millet tilinde sileşmelerde. Dinden indi alar bik jıra gaygan. Buna bulardan indi bir kat indi motor gına jaylap gına buna elbette indi Rus tilinde meclisini alıp barabız indi. Hem indi mümkün kadar indi no siz indi bulay İslam'da bizim halal haramını bilesme. Buna itlerini halalden özürlev degen nerse dip ezgine kingeş matur etip edeb bilen sırav hem yani sırav utu ansız zarar etmez. Çünkü bilmegen kişilerde köp. Bilmegenlik arkasında Müslüman kişisi ol bile ol. Müslüman yerde. Abid köpler el kaybır bilmegen kişilerde var. Mine alarga indi biz ezgine ulturda bir iske çürü hem alarga da biraz ihtibarlı bulsunlar degen fikirde. Çünkü bizge mühim nerse ol. Ol ders ol. Mine şul emr ma'ruf nehi münker degen nerse ol. Mecliste de şulay silene de indi ol. Kişini yaxşılıkka koşu, naşarlıktan tıyyu, mine ol dinge muhabbet aşıp jiberu, mine ol bizden imanın iman vacip şartı. Şuna göre de İslam'da şulunu yetiştirsek, biz İslam'ını tertipke koya alırız Allah nasip etse. Şunun için de eytesim kile, mine hadiste var Peygamberimizin, lakin ikinci yaktan şundi karangı yırtka kirsen indi bir nese bilmegen. Biraz motor etip edep bilen sırasan da bulayın. Amin kabul olsun. Indi aldağı sırav. Şunda bir hadis işken var bizning. On kul bilen aşağısı hem işe geçinki sul kul bilen bara tek şeytanına aşı hem işe degen. Şuna göre indi mine sırav şunday. Sul kul bilen kabub aşağın rizıkta nimet bereket var mı? Elbette yok indi. Peygamberimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de şuna göre iretken indi. Mine şul bizning Hazreti Ali radıyallahu anh de Peygamberimiz yaş vakti da ne şul aşağın vaktinde de Peygamberimiz aldığında da anları mine şul Peygamberimiz Hud bi yeminike on kulun bilen alıp rizkını aşağı dedi Peygamberimiz ireteyinde
Ve kul mimma yalika hem aşa özünün aldığında yakınırak rızığını aşa. Şitke öğrilip elle koya aşama dedi. Mine şuna göre de mine bizim için ol bir edebinde. Çünkü Allah Teala on yak tarafını üstün tutu hem on yaktan amel defterimiz birile kıyamet gününde on yakta verildi mi bu cennetke kırı bilgisi bit. Sol yaktan verilse ol indi cennetke kire almav degen sözünü korsete. Şuna göre on tarafını indi biz her vakta da on yakta feriştelerimiz izgiliklerini yaza. Sol yakta günahlarını yazalar. Şuna göre de bereket bula almış sol kul bilen aşağıda. Anı hiç şiksiz edep yanından on yak bilen aşağıya bizge irenirge, balalarını iretirge gerek. Çünkü anın şifası da var, hem indi Allah'ın rizalığı da var. Mine sol yak bilen aşağı, sol kul bilen aşağında şeytan katnaşa deyilgen indi. Onu şuna göre de bizim için rizıkның edepleri şundadır. Mine şu on yak şista kul, sol yak nindidir necislengen kul bulu mümkün. Şuna göre de biz indi Peygamberimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aytgancha bereketut ta'ami el-vudu qablahu ve ba'da. Rizıkның bereketi de anı de kulunu de rizıkның aldığında da juğu yakşılap kulunlarını juğu hem rizıktan son aşağı bitirgeç de tağın kullarını juğup jiberu. Peygamber şundi edeplerini şistalıkını iretken iken o şistalık arasında 10 kul bilen rizıkını aşağı ol indi matur edeplerden. Mene kaysı bir Avrupa restoranlara kirsen koyadır indi. Anda bitinde edepler var bitinde. Sina indi al yapkışlar koyuna indidir sular kul şey sartıp jiberu işinde. Anda indi şenişkileri de bıçakları da koyulgan indi. Ol bit edep indi. Mine kul bilen aşağı bitirsen anda bu kayan keldi ki ormanına dibeyte eşekler. Mine bunda İslam'da indi bizden tege Peygamberimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında şenişkiler, kaşıklar bulmagan indi. Lakin kul bilen aşağıgan rizıkta da mine şu 10 kul bilen aşarga tiyişlilikni körsetken. Şuna göre de çünkü 10 kulu her vakit şista bulurga tiyişli. Şulay. Mine sulagaylar. Allar aytalarin ben bit sulagay dip. İrenirge bir kıyın dip. Sulayga bolsa da agar da kolu ağzına jiteyken mine aytiginde sulayga şeyinde yazganda yazar için elbette anar oңайында sul yak bilen yazу. Lakin o mümkün kadarında rizıkını aşağında da irensin. İrenu kişi ayak bilen de yazarga irene başladı. İyi bit. İki kolu bulmaganda şolay bit. Mine şunun şekilde mine şu İslam'ın edebinde mümkün kadar bunu özümüzge bir vazife etip tutu, anın şerefeti, anın fazileti, anın ecir sevapları deyip qarab, mine şöyle tırışırga gerek. Aynı kayber kişinin on kulu yok bitine, sol kulu gına barıyı, mine andı kişinin de elbette ol indi sol kul, anın bir gına kulu, sol kulu gına. Elbette ol indi sol kul bilen kullana, bulgan bilen. Ol mağzur kişinin de gızır, sahibil gızır deyip atala, andık şeyinde elbette her vakit sol kulun şista tırışa, her vakit bakılı şistarta hem ol kul bilen aşarıga da indanlar bir mümkünçilik biri. Şimdi inşallah Allah kabul etsin şu cevaplarını. Aldağa soruğa okuyacağız Hazret. Müslüman kişisine artist bulup işlerge yarı mı? Mine bu mesele indi biraz meni şikayeti indi mine. Eğer de şu bizning turmushimizda zamanның nindi bir davrine, şiraklarına qarab indi. Kişinin eğer de o artistlikta mine bizning Sovetlaşı davrında din kısıldı. Dinni aytik indi şunu kadar da yok derecesine getirdiler. Halk indi şul nişik bulsa da hatta şul din jugalu derecesinde bulmasın da işmesen bizning halkımızda guruf adetlerimiz saklansın. Din bilen beyli bulgan guruf adetler var biteli. Mine o big zor kral ol guruf adet. Hem o bizning tilimizde. Şuna göre de halk köbrek sahnege çığa başladı. İşmesem guruf adetlerini ko'rsatigali. Mine anda Hazret tekile, onda tabunlar hazırlana, dua da kılına,
нинди генә артистлыкта булса да, ягъни үзебезнең аның нинди мәгънәви рәвештә инде үзенчәлек, бәлки бөтен дә ошашлы рәвешләре булмаса да, ләкин менә безнең кайбер кешенең, менә мин әле бүген дә хыялымда хәтта, менә безнең бүген татар теле югалу дәрәҗәсенә, ягъни бүген катлаулы мәсьәләләр туып тора. Менә безнең хәзер сәхнәгә чыгарырга балаларны татар телендә матур итеп, менә дип хыялланабыз. Чөнки аны сәхнәгә шигырьләр белән, я безнең тарихи хәзинәдә булган безнең галимнәребезнең тормышы белән, аларның нинди булса да, әйтик, безнең биек мәрҗәниләребез, каюмнасы, шуларны сәхнәгә чыгарып, татар телендә яңгыратып, менә шулар чыксалар иде, ничек матур күренеш булыр иде. Ягъни бу безнең шундый кыйммәтле рухи кыйммәтләрне, ягъни саклап калу өчен. Һәм ул артист булсын, ләкин ул бик зур якты нурны күтәреп бара. Бит. Ул бит инде менә шу безнең хәзинәбезне тарихи саклап баруга сәбәп итә. Шуңа күрә дә монда бернинди гаип кимчелек китереп булмый, чөнки ул безнең 1000 еллык Болгар бабаларыбыздан булган хәзинәне сәхнәгә чыгарып күтәреп бара икән. Бу әлхәмдүлилләh. Бу мәгънәдән тирән эчтәлеге бар, файдасы бар. Әгәр инде җүн мәзәк сүзләр белән, кешене көлдертер өчен генә, мәгънәсез нәрсәләр белән, теге дөньяга, теге әллә нәрсә буш карашлар белән булган артистлык, әлбәттә анда бик файда юк инде. Монда дөрестән дә моның эчтәлегендә кешенең яшәешенә кулланыла торган әйбер юк. Бу теге бер көнлек килеп күңел ачып уздыра торган вакыт кына дип карыйбыз инде. Артистлык икенче яктан шушындый мәгънәгә лаеклы, ислам турында таныта торган, динебезне, гореф-гадәтебезне, телебезне яңгырата торган. Менә мондый булса, бу инде иншалла бу бик иҗтихад, бу тырышу була. Андый өлкәдә эшләүчеләр безнең бик күп шулык җырчыларыбыз булса. Шулай ук бит инде сорау күп бирәләр, җырчы булып эшләргә ярым миңа дип, мөселманнар арасында да. Менә шуңа күрә дә бу да безнең шулай ук инде милли моңларыбыз, безнең милли җырларыбыз да ул инде борынгыдан килгән. Ул аны безнең милли гадәтләребезгә карыйбыз, гореф-гадәтләребезгә. Һәр халыкның үзенең моңы бар, үзенең кие бар, үзенең җырлары бар. Шуңа күрә дә бер кемнән дә тартып алып булмый, я ислам дине дә аның хакта инде безнең бабаларыбыз да монда җырламагыз, монда кигә куймагыз дигән бер кайчан да булганы юк. Әлбәттә шуңа күрә безнең матур итеп, моңлы итеп, безнең халык җырларыбызны, моңларыбызны без аны үстерәбез икән, бу милләтебезнең бер әйтик инде бер сыйфаты, бер рәвеше, безнең бер шундый бәябез, кыйммәтебез карала торган була. Шуңа күрә дә мондый нәрсәләргә без берничек тә каршы килергә, я аларның хезмәтләрендә без һәр вакыт менә радиодан булса, телевизорда татар җырларыбызны, җырчыларыбызны тыңлыйбыз, чөнки без алар белән дә менә аларның күңелләрендә инде шул иман нуры сүнмәсен. Чөнки ул шөгыль хезмәт, әгәр ул шул сәхнәдә кешене генә күңелләрен үстерү генә булса, үзләренә рухи азык тапмаса, менә ансы үзләренә махсус карашында булган бер аларның бурычлары инде ул. Менә ул бит шундый үзенә карата әйтик тормышның бер кәсебе, хезмәте булса да, үзләре югала күрмәсен. Чөнки ул бик кешене бер әйтәбез, менә күңелен бигрәк шуңа гына бирелдереп, кеше ничектер шуңа гына ияләшеп дөньяның бүтән ягын онытуы мөмкин. Менә аның хәтерлегендә кеше үзе җырчы уйласын, динен югалта күрмим, иманымны, зикремне, дуаларымны, мен кешенең күңелен табабы дип, Аллаһның күңелен табырлык итеп югалта күрмим. Чөнки минем бит ахирәттә баргач, мин җырчы була алмыйм анда. Анда кая матур җырлап бир әле дип әйтмәсләр. Нәрсә укыдың, нәрсә гыйлем алдың, нинди гамәлләр кылдың дип. Шуңа күрә ул
шундый теге кояш кебек сәхнәдә якты нур биреп торасың да, бер вакыт бит кояш бата, караңгылык җитә. Менә кешенең дә караңгылыгы бер вакыт җитә дә, үкенечле булмасын, ул үзенең тормышын үзе карасын, ягъни үзен югалтмыйча, үзен онытмыйча Алла бирсә. Аннан соң бит әле җырның бер начар ягы дип әйтик инде, аны җырлаган сайын кешенең күңеленә кирип бара, һәм җырчы үзенең җырлаган сүзләрендә халыкка нәрсә җиткергәненә үзе җаваплымы? Чөнки нинди генә җырлар юк бит. Сүзләре белән. Шуңа күрә дә мөмкин кадәр менә бу җырның репертуарларын инде әлбәттә һәрбер карасын инде. Иманлы мөселман кеше һәрвакыт карый мәгънәле җырны. Ул менә аның ниндидер җитештергән ул сүзләре белән кешегә гыйбрәт, дәрес булсын. Ул инде дөрестән дә һәрвакыт ул куллана торган, мәгънәгә тирән булган, кешегә вагаз итеп ирештерәтен сүз булсын ул. Менә шуңа күрә дә дөрестән андый нәрсәгә бер игътибар бирелү дә мөмкин булсын инде. Менә чөнки теге кайбер җырлар бар, әйдә без инде җырлар өчен яшибез, бир өчен, күңелебезне ачыр өчен дигән шикелле генә түгел бит әле ул. Менә кайбер шундый җырламагачта көлмәгәч бу дөнья нигә кирәк дип. Шулай. Шуңа күрә дә безгә бу турыда инде менә кешенең тәрбиясеннән күзәтелә, карала инде ул кеше, ул үзе дә тәрбияле булган кеше, ул мәгънәле җырларны карый инде, сайлый инде. Менә тәрбиясе җитеп бетмәсә, нишесе менә бушрак җырлар сүзләр белән шулай сәхнәгә чыга. Шуңа күрә бу турыда без инде җырчыларга шундый киңәшләр биреп үтәрик, дөрестән дә матур җырлар мәгънәле булсын инде шулай. Иншалла шулай булсын да. Танышым һәр кеше өчен дөрестлек үзенеке дип әйтәм. Ә мин аның белән килешмим, чөнки җирдә дөрестлек һәм хаклык берәү генә була дип уйлыйм. Кем соң хаклы? Бу дөньяда дөрестлек бармы? Менә шундый кызыклы сорау хәзрәт. Шулай инде дөрестлек ничек булмасын? Хаклык Алла Тәгаләгә ышанган кешегә һәрвакыт бар. Ислам динендә булган кешегә хаклык бар. Бер шик тә, шөбһә дә юк, Аллага шөкер. Мөселман булсаң, ислам дине Аллага ышансаң, чөнки синең хуҗаң бар. Син хуҗаңның кануны астында яшисең, аның табигатьтә ул барлыкка китергән ризыгын ашыйсың. Шуның шикелле синең дә гомерең шикләнгән, үзенә хуҗага кайтасың, Аллага. Шуңа күрә дә хаклык Коръәндә Алла Тәгалә, шуңа күрә дә Коръән Кәримендә дә бисмиллаһир-рахманир-рахим Афагайраллаһи абтаги хакаман ва хуа аллази анзала илейкумул китаба муфассала. Алла Тәгалә әйтә, Аллаһдан башка, ниндидер башка кешеләрдән, башкалардан дөнья тормышын яшәешенә ниндидер үзегезгә закон эзлисезме ди? Хөкем эзлисезме ди? Кайчан Алла Тәгалә сезгә Коръәндә бөтен хөкемнәрне, кануннарны ачык итеп, матур итеп җәйеп биргән. Әйе бит. Шуңа күрә дә Алла Тәгалә ва таммат калимату раббика, Алла Тәгаләнең сүзе ул тулы җитешкән инде хаклык белән. Ла мубаддали калимати, Алла Тәгаләгә дән башка төрле ниндидер үзеңә хаклыкны табырга эзләп җиргә дә юк анда. Җитешкән бөтенесе дә. Алла Тәгалә безгә тамам итеп биргән инде аны. Шуңа күрә дә без шушы хаклыкны гына белергә генә кирәк. Ул менә хак юлы булмаган кеше, үзенең дине булмаган кеше, менә ул адашып яши инде. Уңга да барып карый, сулга да барып карый, алга да, артка да, һәр вакыт бу талчыкта. Инде динле кешегә аның бер юлы ачык, якты нурлы. Шуңа күрә дә хаклык теге кешедә ничек икән дигәндә, кешенең хаклыгын эзләп йөрисе юк. Чөнки һәр кеше үзенекен хаклы дип карый. Кеше ул үзенеке, менә мин дөрес яшим дип, берсе дә әйтми мин дөрес яшәмим дип. Шуңа күрә дә, ләкин кешенең бит инде ул Алла Тәгалә Коръән Кәримендә дә әйтә. Менә ин яттабигуна илля занна. Һәр бер адәм баласына әгәр иярсәң дә,
ул да бит үзенең уе белән генә яшиде. Хакмы, хак түгелме дип карап тормый. Менә үзенең ничек уе белән тапкан ул. Менә шул алар ди үзләренең уйлары белән яши. Шуңа күрә дә Коръән Кәримендә дә Аллаһ Тәала бисмиллаһир-рахманир-рахим ва ин тути'а аксара ман фил арди юдиллука ан сабилилләh. Әгәр дә эй пәйгамбәр Расул Әкрәм саллаллаһу алейһи ва саллям, син әгәр дә ияреп барсаң ди, ва ин тути'а аксара ман фил арди, җир йөзендә күпчелеккә ияреп аларның юлы белән бара торган булса ди, алар сине адаштырырлар ди. Адаштырырлар. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәала безгә әйтте, Коръән белән безгә хак якты нур. Хаклыкны табасы килгән кеше Коръәнгә карасын. Менә бүгенге муллалар бар, хәзрәтләр бар, аңлатып бирәләр. Ул хаклык Аллаһ белән тоташкан. Чөнки Аллаһка без кайтабыз. Аллаһ Тәала хаклыкны эзләдеңме дип сорасаң, эй Раббим, синең Коръән Кәрим нигезендә хаклыкны истәдем дә, әлхәмдүлилләh, табырга тырыштым, эшләп таптым да дип әйтербез. Коръәнгә бармаган кеше ул хаклыкны таба алмый дөньяда. Бер качан. Ул адашуда инде. Инде шушы җавап белән без инде бүгенге тапшыруны тәмамларбыз. Вакытыбыз кызганы чыгып килә. Бүген монда килгәнегез өчен, җавап кайтарганыгыз өчен, безнең менә хөрмәтле тамашачыларыбызга җавапларыгызны ирештергәнегез өчен сезгә Аллаһның сәламе, рәхмәте булсын. Сау булашабыз хәзрәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Рәхмәт. Амин. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, эфирда имамнан сыйрак тапшыруы иде. Исегезгә төшерәбез. Бүген бездә кунакта Яшел Үзән районының мөхтәсибе, Төньяк Көнбатыш казые Абделхамид хәзрәт Зиннәтуллин иде. Инде Аллаһ Тәала аңа алдагы көннәрдә дә саулык сәламәтлек бирсен, тел ачкычлары бирсен, һәм инде тагын да зуррак дәрәҗәләргә ирешергә насыйп итсен. Без исә сезнең белән сау булашабыз, әмма әле Хозур ТВ каналыннан аерылмагыз, алда сезне кызыклы контент көтә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.